Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалату вассаламу аля расулихи ва асхабиһи аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дәвам итәбез дәресләрне. Монда көн саен безнең дәрес үтә. Тагын бер кабатлап алабыз. Аллаһ Тәгаләнең барлыгына ышану нәрсәләр дәлил булып тора. Беренчесе әйттек инде нәрсә? Аллаһ Тәгаләнең барлыгына нәрсә дәлил булып тора? Беренчесе дәлил булып тора. Нинди шәһадәт? Ә нәрсә ул шәһадәт? Шәһадәт түгел. Шәригать. Шәригать. Әйе. Китап. Шәригать. Икенчесе нәрсә булып дәлил булып тора? Монда бер генә кеше. Фитра. Өченчесе. Дүртенчесе. Хис. Өченчесе акыл. Дүртенчесе хис, әйе. Ягъни шәригать дигәндә Аллаһ Тәгаләнең законнары Аллаһ Тәгаләнең барлыгына дәлил булып тора. Икенчесе фитра. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтә, һәр бала иман булып, иман и, иман белән туа ди. Аннары аны әти-әнисе үзгәртә ди. Яисә христиан ясый, яисә яһүди ясый, яисә утка табынучы ясый ди. Ягъни бөтен бала тумыштан ук мөселман булып туа. Аллаһка ышанган килеш. Аннары гына аны әти-әнисе үзгәртә ди. Ә шәригатькә керә монда нинди китаплар? Инҗил дип әйттек, име? Инҗил, Таурат, Коръән. Забор да монда керә, тоже бар. Акыл, фитра әйттек, то, что һәр бала үзенең теге иман белән хисе туа. Акыл дигәндә, акыл. То есть акыл белән без Аллаһ Тәгаләнең барлыгына ышанабыз. Нәрсә? Кояшка карап, айга карап, үзебезгә карап, шундый кагыйдә бар, үзеннән үзе бер әйбер дә барлыкка килә алмый. Аны ясаучысы бар. Бу бинаны кемдер ясады, бу урындыкны кемдер ясады дигән. Ә безне кемнәр кем ясады? Кояшны кем ясады, айны кем ясады? То есть с помощью разума имеется в виду без нәтиҗәгә киләбез Аллаһ Тәгаләнең барлыгына. Хис безнең күз белән күрәбез, колак белән ишетәбез, кул белән тотабыз, борын белән сизәбез, индеме? Шушы с помощью этого без Аллаһ Тәгаләне беләбез, ул барлыгына ышанабыз. Шушы күз белән күреп, колак белән ишетеп, сизеп, кояшка карапмы, кешегә карапмы, без нәтиҗә киләбез Аллаһ Тәгаләнең барлыгына инде. Хәзер бүгенге көндә икенче тема була. Аллаһ Тәгаләнең бер Раббы икәненә ышану. Шундый төшенчә бар, таухид дигән. Таухид нәрсә дигән сүз ул? Беләсезме, таухид? Әйтегез, кем нәрсә, нәрсә, нәрсә дигән таухид ул? Аллаһ Тәгаләне бер дип тану. Без моны уже 14 ел өйрәнәбез. Аллаһ бер дигән сүз. Аллаһ бер. Ягъни Аллаһ бер дигәндә бүленә өчкә. Беренчесе, икенчесе, өченчесе. Монда ул рубубия дип атала. Рубубия. Ягъни безнең Аллаһ Тәгалә Раббыбыз дип әйтәбез. Бер үзе генә. Моңа нәрсә керә? То, что Аллаһ Тәгалә бар кылучы, бар кылучы. Беренчесе, икенчесе үтерүче, өченчесе терелтүче, дүртенчесе контрольдә тотучы, контрольдә тота. Тагын алар бар. Это примерно гына дүртне әйттем мин. Бар улюхия дигән әйбер. Улюхия без Аллаһ Тәгаләнең үзенә генә табынабыз. То есть бу улюхия гыйбадәт. Монда керә лә илаһ иллаллаһ. Мисал лә илаһ иллаллаһ. Аллаһтан башка бүтән илаһ юк. Мисал илаһ кемгә табыналар? То есть менә әйтәбез лә илаһ иллаллаһ. Русча инде ул проще була. Нет божества, кроме Аллаха. Божество дигән, менә божество. Божестволар, то есть иләхлар күп. Гайсә пәйгамбәргә табыналар, шулай бит? Христианнар Иисуска табыналар. Табыналар бит? Табыналар. Аллаһ Тәгаләнең улы дип әйтәләр. Сынымнарга табыналар, нәрсә ул сынымнар? Идоллар инде. Мәсәлән, буддийская религия бар, алар идолга табыналар инде. Сыерга табыналар, пусаларга табыналар, нәфескә табыналар, аракыга табыналар. Менә шул. И без әйтәбез, нет, то есть юк дип әйтәбез. Аңа табынмыйбыз. Божество, кроме Аллаха, Аллаһка гына табынабыз дигән сүз. То есть менә бу улюхия табыну, гыйбадәт кылу. Аллаһка гына. То есть беренчесе без аңлыйбыз то, что бөтен әйберне Аллаһ баракка китерде, бөтен нәрсәне. Ул ризык бирүче, ул үтерүче, ул контрольдә тотучы. Ә менә бу улюхия гыйбадәт тә инде без Аллаһка гына табынабыз, бүтән беркемгә дә табынмыйбыз. Өченчесе исем сыйфат. Аллаһ Тәгалә бар, исемнәр. Сыйфатлар бар. Аллаһ Тәгаләнең ул 99. Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәне күрүче, һәр нәрсәне ишетүче, Аллаһ Тәгалә баракка китерүче, бөтен нәрсәне ясаучы Аллаһ Тәгалә, контрольдә тотучы, ризык бирүче бер Аллаһ үзе генә. Менә Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфатлары. Киләчәкне белүче Аллаһ Тәгалә монда керә инде шулай ук. Яшерен нәрсәләрне белүче Аллаһ Тәгалә. Хәзер шушы өчесен разберем по отдельности дигәндә. Өчесен инде. То есть Аллаһ Тәгалә бар кылучы. Тагын бер әйтәбез, шундый кагыйдә бар, үзеннән үзе әйбер баракка килми, аның ясаучысы бар. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, безне ана эчендә бар кылды, бер тамчыдан. Тамчыдан оешкан кан ясады, оешкан каннан ит кисәге ясады. Аннары скелет ясады, скелетка ит киертәм ди, кеше рәвешенә кертәм ди. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, сезгә колак ишетүче бирдем ди, күз бирдем ди, йөрәкләр бирдем ди. Бик әз миңа шөкер итәсез ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни тагын бер кабатлыйм. Аллаһ Тәгалә бар кылучы безне. Ана эчендә бар кылды. Коръәндә аят килә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин сезне иң беренче кешене балчыктан бар кылдым" ди. Аннары һәрбер кешене ана эчендә бер тамчы итеп бар кылдым ди. Бер тамчыдан. Ягъни бер тамчыдан ул зур могҗиза. Без юк идек элек. Аллаһ Тәгалә бер тамчыдан безне бар кылды. Ана эчендә безне без мәет идек. То есть ана эчендә без мәет идек. То есть без живой түгел. Аннары Аллаһ Тәгалә безгә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, җибәрә нәрсәне? Җанны. Менә 120 көн үткәч, ана карнына бала селкенә башлый. Ни сәбәпле шулай? Чөнки Аллаһ Тәгалә фәрештәне җибәрә, җан өрә. Җан кертелә. И безнең тәнебезнең асылы ул була җан. Ул тәннең әмире була җан. То есть руководитель безнең тәннең ул була җан. Җан әйтә икән, мәсәлән, моны тот, без тотабыз. Монда бар, ул бара. Җан булмаса, тән үлә, все. Ул, ягъни безнең тәнебездә асыл ул җан булып тора. Инде шушы җан безгә кертелде, Аллаһ Тәгалә кертте, ана эчендә булганда. И шушы җан безнең алты стадия үтә. Беренчесе Аллаһ Тәгалә безнең җаннарыбызны күптән бар кылган булган. Коръәни Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә, Адәмне бар кылгач, бөтен җаннарны бар кылдым ди. И шуннан безгә Аллаһ Тәгалә сорау бирде. Мин сезнең Раббыгыз түгелме дип, без иеп, әлбәттә, син безнең Раббыбыз дип әйттек, җавап бирдек инде. И шушы бер җирдән Аллаһ Тәгалә шушы җаннарны үз вакыты белән җибәрә ана эченә. Ана эченә кертелә. Аннары ана эчендә бу икенче стадия. Өченче стадия ул бу дөнья. Дүртенче стадия кабер. Кабердән чыккач, кыямәт көне була, бишенче стадия. Алтынчы стадия ул вакытта яисә тамыкка керә кеше, яисә оҗмахка керә кеше. Менә шушы алты стадия җан үтә икән. Без хәзер өченче стадиядә дөньяда. Сынау дөньясында инде без. Ягъни Аллаһ Тәгалә терелтүче булды безнең. Ана эчендә безне терелтте. Аннары Аллаһ Тәгалә безне үтерәчәк. Ягъни җан чыккач. Аннары кыямәт көндә безне тагын терелтәчәк безне. Аннары Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне бар кылды, бөтен әйберне контрольдә тота. Бөтен нәрсәне контрольдә тота. Менә шуны анагач без анарга тиеш то, что Аллаһ Тәгалә бер үзе генә бөтен әйберне бар кылды. Шуның өчен ул гына лаеклы аңары гыйбадәт кылырга, аңар гына. То есть он только достоин для поклонения дигән. То есть Иисуска да табынмыйбыз, он не достоин для поклонения. Идолларга да табынмыйбыз, чөнки ул Аллаһ түгел. Достоин поклонения только Аллаһ. И менә бу без әйтәбез, лә илаһа иллаллаһ, Аллаһтан башка илаһ юк, юк. Без беркемгә дә табынмыйбыз, Аллаһка гына табынабыз. Менә беренчесе, беренчесе дә без бергә өч дин белән. То есть Аллаһ Тәгалә барлыкка китерүче, үтерүче, терелтүче, контрольдә тотучы христианнар да аны таный. Тоже шулай дип әйтә. Бог создал дип әйтәләр. Яһудлар да аны таный. Еврей дине инде. Мусульманнар да моны таный. Но проблема менә монда килеп чыга, гыйбадәттә. И раз син Аллаһны таныйсың икән, что ул барака китерде сине, что ул сине ризыкландыра, что он только он достоин поклонения, только аңар гына табынырга без тиеш, бүтән беркемгә түгел. Ә менә монда уже аерыла. Христианнар әйтәләр, Бог бар ди, но аның улы да бар дип әйтәләр. Иисус. И шуның өчен аңарга да табыналар. Ә без әйтәбез, юк, без аңар табынмыйбыз, без Аллаһка гына табынабыз. Вот шунда аермасы бар. Ә Аллаһ Тәгаләнең 99 исем сыйфатлары, шушы 99 исем сыйфатлары аңар гына хас. Только аңар гына это ул сыйфатлар принадлежат. Бүтән беркемгә бирергә ярамый. Мәсәлән, киләчәкне белүче Аллаһ кына белә. Әгәр дә без бер күрәзәчегәме, сихерчегәме әйтәбез, ул киләчәкне белә дип әйтәбез икән, без шул вакытта шушы исем сыйфатларда Аллаһка тиңдәш кылабыз. Ул була иң зур гөнаһ. То есть, әгәр дә без күрәзәчегә барабыз икән, ул әйтә икән, киләчәкне, и без шанабыз, без, получается, шушы күрәзәчене Аллаһка тиңләгән булабыз. Ә бу иң зур гөнаһ була. Аллаһка тиңдәш кылу, ул ширк дип атала инде. И поэтому Аллаһ Тәгалә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху күп хәдисләрдә әйтә, тыйды күрәзәчеләргә дә барырга, алар аларга ышанырга да. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кем дә кем ди, күрәзәчегә бара ди, аның 40 көне намазы кабул булмый. Ә кем аның сүзләренә ышана ди, диннән чыгып китте ди. Ягъни Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху нәрсәгә алып килгән нәрсәгә уже көферлек кылды ди. Ягъни беренчесе әйттек, просто барды гына. Әле аның сүзенә ышанмады. 40 көне намазы кабул түгел. Икенчесе шанды. Не то, что 40 көне намаз кабул түгел, вообще диннән чыгып китте, уже кәфер булды дигән сүз. И поэтому киләчәкне белүче Аллаһ кына. Но рөхсәт ителә, прогноз погоды рөхсәт ителә. Потому что ул прогноз 100% түгел. Ул бит 100% әйтми, 100% аны будущее беркем белми Аллаһтан башка. Просто примерно прогнозировать итә 5, 5 көнгә, мәсәлән, дип әйтәбез инде. И то ул 5 көннән артык ышанырга да ярамый аннан соң инде. Киләчәкне белүче Аллаһ, дип әйттек. Яшерен нәрсәләр белүче Аллаһ. Скрытые әйберләрне белүче Аллаһ. То есть үлгәннән соң кеше кая бара, это скрытое. Нәрсә була, тоже скрытое. Без белмибез, Аллаһ кына белә. Кемдер кем әйтә икән, үлгәннән соң кеше шунда эләкте дип, ул вакытта Аллаһка тиңдәш кылган була. Без белмибез. Без примерно гына әйтә алабыз. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылды икән, өметләнәбез, что ул оҗмахка керә дип. Гыйбадәт кылмый икән, көферлек кыла икән, ул вакытта ничек аның өчен өметләнә алабыз инде, что оҗмахка керә ала дип инде. Без судим людей только по внешним признакам. Эчтәге әйберләрне белә алмыйбыз. То есть, тагын бер аңлатам, таухид дигән сүз Аллаһ Тәгаләне бер дип таны. То, что Аллаһ Тәгалә бер үзе генә бар кылды, бер үзе генә үтерүче, бер үзе генә терелтүче, бер үзе генә контрольдә тотучы, бер үзе генә ризык бирүче. Ризык Аллаһның кулында. Аллаһ Тәгалә бирсә ризык килә, бирмәсә килми. Безнең кулыбызда түгел. Да без куллар, аяклар белән эшлибез, но ризык бирә Аллаһ. Без түгел. Ризыкка керә монда не только безнең ризык ашый тора. Монда безнең гаилә дә керә. Монда безнең э, бәхетебез дә керә. Монда бөтен безнең сәламәтлек тә керә шунда инде. И шушы сәламәтлекне бирүче Аллаһ, Аллаһның кулында. Шифа кирәк икән, Аллаһтан сора дигән. Ризык кирәк икән, Аллаһтан сора. Но кемдер әйтмешли, теге ул бит инде күптән яумый сиңа инде. Тик утырып кына инде, әйме? Ә ул буенча Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисны китерде. Әгәр дә сез дие, кошлар кебек дие, Аллаһка тәвәккәл кылсагыз ди, Мәсәл тәвәккәл Аллаһка таянсагыз ди. Аллаһ Тәгалә сезгә ризыкны, ничә аны оныттым инде, то есть бу Аллаһ Тәгалә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху кошны мисал итеп китерә ни өчен? Чөнки кош ул үзенең оясыннан очып китә. Шулай бит? Ул күктән ризыкны көтми. Аңар бит инде күктән яумый. Очып китә, эзли, но эзләгәндә Аллаһка таяна, үзенә түгел. Үзенең теге нәрсәле крылья, нәрсә дип атала? Канатларга таянмый. Үзенә таянмый, Аллаһка таяна. Бу да ул безгә Пәйгамбәр саллаллаху аны мисал итеп китерде ни өчен? Чөнки син тик кенә торсаң, эшләмәсәң, сиңа ризык күктән яумый. Нәрсә кирәк? Аяк Тәгалә сиңа бирде, аяклар, куллар, акыл, зиһен бирде. Шулар белән куллан, эшлә. Но эшләгән вакытта Аллаһка таян дигән сүз, үзеңә түгел. Ризыкны бирүче син түгел, Аллаһ. Аллаһ та сиңа ризыкны бирүче. Менә шундый мәгънә килә Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылу дигәндә. Улюхия инде Аллаһ Тәгаләгә генә гыйбадәт кылабыз, бүтән беркемгә гыйбадәт кылмыйбыз. Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфатлары бар, 99 аңар гына хас, бүтән беркемгә аны бирмибез. Бүген ничә минутта? Биштә бугай. Так, дәвам итәбез, иншалла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дальше. Ла илаха иллаллахның шартлары бар. Менә лә илаһа илляллах. Лә дигән сүз юк переводится. Илах бу илах була инде. Илах кемгә табыналар? Кемгә гыйбадәт кылар? Кому поклоняются? Иллә мәгәр Аллаһтан башка. Это означает нет божества, кроме Аллаха дигән. Кроме Аллаха. И шушы лә илаһа иллаллаһның бар условияләр, шартлары. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадисендә килә. Кем лә илаһа иллаллаһ дип әйтә икән, ул оҗмахка керә үлгәннән соң. Лә илаһа иллаллаһ. Но аның бар условияләре. Бер галим бер галимә сораган. Вахаб бин Мунаббихка әйткәннәр, бер галим элекке заманда яшәгән. Аллаһтан башка гыйбадәт кылуга лаеклы илаһ юк сүзләре җәннәтнең ачкычы түгелмени дип. Шуңа алар җавап биргән, Ие шулай. Ләкин һәрбер ачкычның төшчекләре бар. Һәм әгәр дә синең ачкычыңда алар бар икән, син ача алырсың. Әгәр киресенчә булса, син ача алмассың. Ягъни җәннәтнең ачкычы бар. Ягъни любой замокның ачкычы бар индеме? Но ачкычның бар зубцы дип әйтәбез индеме? Шушы зубцы туры килсә замокка, аны ача алабыз. Туры килмәсә ача алмыйбыз. И менә бу зубцы ла илаха иллаллахның була менә шушы җиде шарт условие. Беренчесе нинди? Беренчесе гыйлем. Беренчесе гыйлем килә. Знание дигән. Беренче урында гел гыйлем килә. Зря мәктәптә 10 ел укымыйлар бит инде. Анда зря университетта укымыйлар бит инде. Алар аңа эшкә, эшкә керәләр. Эшлиләр. Ягъни беренче гыйлем теория килә, потом уже практика килә. Наоборот түгел. Теге без обычно бит инде әйберне сатып алабыз, мәсәлән, телефон менәсәме, э, инструкцияне укымыйбыз, без аны теге былай методом тыка пытаемся инде теге эшләргә инде. Беренче гыйлем алырга кирәк дигән, аннары аны кулланырга инде. Монда да нәкъ шулай, беренче гыйлем кирәк. Аннары шушы гыйлемне тормышта кулланырга. И моның капма-каршысы белемсезлек була. Белемсезлек. Ул арабча җәһилият дип атала. Җәһиллек. Җәһиллек ул белемсезлек, наданлык. Белемсезлек дигәндә дини белемсезлек, дөньяви түгел. Кеше может дөнья, дөнья буенча профессор булырга, ә дин буенча бернәрсә белмәскә, белмәскә инде. И поэтому беренче гыйлем кирәк. Гыйлем алырга. Иң беренче аят нинди инде Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху беләсезме? И кора. Нәрсә дигән сүз бу? Укы. Да. Ленин нәрсә дип әйтте? Укырга, укырга, укырга. Ягъни Аллаһ Тәгалә уже 1400 еллык ел элек әйткән укырга гыйлем алырга дип. И поэтому беренче килә гыйлем, аннары уже практика килә. И поэтому без беренче гыйлем алабыз, аннары кулланабыз тормышта. Моңа дәлил, фәгъләм лә аннәһу лә илаһа иллаллаһ. Белсен ди, ан, ан, э, аннан башка илаһ юк, Аллаһтан башка илаһ юк ди Аллаһ Тәгалә әйтә. То есть Аллаһ Тәгалә монда әйтә, бел, Аллаһ үзе генә ди. То есть бүтән нету божества, только ул гына ди, только аңа гына табынырга ярый ди. Все. Вот бел ди. Бүтән беркем юк. Икенчесе килә ышану. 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 Моның кабма каршысы шикләнү. Шикләнү. Коръән килә Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Без 100% аңа ышанабызмы или шикләнәбезме? Аллаһ Тәгалә анда вәгъдә итә, кыямәт көне була ди. Кыямәт көне мәсәлән әйтә. Ә кемдер әйтә, каян беләсең, син хәзрәт, син анда барып кайттыңмы әллә ди. Ну, Коръәндә килә бит, кыямәт көне булачак ди. Мин анда барып кайтмадым, но Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә бит аны. Но вопрос стоит, Коръән кемнең сүзләре? Аллаһ сүзләре. А как это доказать? Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, Коръәни Кәримдә, Ва ин кунтум фи райбин мимма наззална аля абдина. Әгәр дә сез инде шикләнсәгез ди, үзебезнең колыбызга индергән нәрсәгә ди, ягъни Коръәнгә ди. Нәрсә дип әйтә? Фәту би сурати мин мислихи. Бер сүрә китерегез ди, мисал шундагы кебек ди Аллаһ Тәгалә әйтә. То есть, если сез шикләнсәгез Коръәнгә ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, Коръән кебек язып карагыз ди, Коръән. То есть Аллаһ Тәгалә человечеству вызов кыла инде. Коръән кебек язып карагыз ди, сочинить итеп карагыз ди. Әле беркем дә не смог сочинить Коръән кебек китап. Аннары әйтә, ун сүрә Ун сүрәне дә ит алмадылар. Аннары бер сүрә, бер сүрәне ит алмадылар. Аннары ун аят, ун аятны да ит алмадылар. Хәтта бер аят дип, бер аятны да Аллаһ Тәгалә Коръән кебек яза алмадылар. То есть, если син шикләнәсең шушы Коръәндә, Коръән кебек китап китер миңа, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Аннары нәрсә дип әйтә? Вадугу шухада, аннары шаһитларны китерегез, ди. Аллаһтан башка, ди, әгәр дә сез дөреслекне сөйләсәгез, ди. Фа ин ләм тафгалу, әгәр дә сез моны булдыра алмасагыз, ди. Ва ләм тафгалу, сез әлбәттә моны булдыра, булдыра алмаячаксыз, ди. Алайса уттан куркыгыз, ди. Уттан куркыгыз, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, тамук утыннан, ди. Аннары Коръәндә Ясин сүрәсендә китерә мисал Аллаһ Тәгалә Кыямәт көне турында. Үлгәннән соң терелүгә. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында берсе килде дә теге э, сөяк алып килде. Шушы сөякне порошокка ышкыды да и җилгә өрде. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтә: Менә син әйтәсен ди, үлгәннән соң тереләбез. Чирек, бу бит чирек, чиргән бит инде ди. Как это возможно, тагын без тереләбез? Как это? Вот уйлап карыйк. Сөяк чиреп беткән, ә ничек кем аны терелтә дип сорау бирә инде. Аллаһ Тәгалә Ясин сүрәсен иңдерә. Аллаһ Тәгалә ул иң самый мудрый. Шундый мудрый образын Аллаһ Тәгалә иңдерә. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Безгә киткән сөяк белән мисал китерә ди, ә про себя забыл ди, из чего он создан ди. Мәсәлән, без безне Аллаһ Тәгалә бар кылды бер тамчыдан. Шушы тамчыдан сөяк барлыкка китерде бит инде ди. Аннары тагын китерә мисал Аллаһ Тәгалә. Әйт син аларга ди, икенче тапкыр аны бар кылыр ди. Шул ди, кем аны беренче тапкыр инде бар кылды, кылды инде ди. Вот. То есть безнең сөякләр бар бит? Бар. Безне Аллаһ Тәгалә беренче тапкыр бар кылдымы? Кылдымы. Ә икенче тапкыр сөякне барлыкка китерергә Аллаһ Тәгалә авырмы ди? Юк, авыр түгел, җиңел ди. Аннары Аллаһ Тәгалә тагын мисал китерә. Күкләрне һәм җирне авырак барлыкка китерергәме ди? Яисә сезнеме ди? Ә күкләр бар инде, җир бар инде. Ә безне икенче тапкыр барлыкка китерергә Аллаһ Тәгалә тагын да җиңелрәк ди. То есть, кем шикләнә Аллаһ Тәгаләнең сүзләренә Коръәнгә? Кемнең гыйлеме юк? Ә гыйлем булган саен Аллаһ Тәгаләгә шану арта. Шуның өчен бит инде чакырабыз монда гыйлем алырга. Ә гыйлем ул диңгез, аны алып бетереп булмый. Ул, мәсәлән, мәктәп гыйлемен, мәсәлән, 10 класс, 11 класс ясаганнар име, университет 4 ел, 5 ел, аспирантура анда бар, ординатура бар, андары профессорга укыйлар. Но дини гыйлемнең чиге юк. Да, дини гыйлем буенча да өйрәнәләр. Мәсәлән, Саудовская Аравиядә анда бар, кергәч, 2 ел подготовительный араб телен өйрәнәсең, 4 ел университет укыйсың. Аннары можешь дальше керергә, магистратурага 4 ел укыйсың. Аннары профи, этот, докторга укыйсың 4 мы, 5 мы елмы. Аннары дальше галим булырга мөмкин син, иншаллаһ. То есть гыйлемне син гомер буе өйрәнсәң дә өйрәнеп бетә алмыйсың Коръән гыйлемен инде берничек тә. Ул диңгез. И шуның өчен без Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, бишектән алып, ләхеткә хәтле ди, гыйлем алыгыз ди. Дини гыйлем бүленә икегә. Дини гыйлем, дөньяви гыйлем. Безнең дөньяви гыйлем җитә дип әйтәбез. То есть мәктәптә укыдык, университетта укыдык. Но дини гыйлем кызганычка каршы сой безнең. Сой. Ә дини гыйлем дөньяви гыйлемгә караганда өстенрәк булып тора. Дөньяви гыйлем дә кирәк, дини гыйлем дә кирәк. Но дини гыйлем өстенрәк булып тора. Ни өчен? Дөньяда рухи яктан адашмасын өчен. Үлгәннән соң иҗмакка керергә безгә кирәк бит. Үзенең Раббысын танырга кирәк. Әгәр дә үзенең Раббысын танымаса, Аллаһны белмәсә, дөньяви гыйлемнең өйрәнүнең нинди файдасы бар аның? Ул шушы дөньяви гыйлеме аны дөньяда кала да китеп бара теге дөнья, и все, шунда бетте. Ну, уйлап карыйк, без бу дөньяда күпме генә яшибез. Безнең сабый балалык үтә 14 яшькә хәтле. Без сабый булабыз. Примерно 13, 14, 15 яшькә хәтле. Гыйлем алдык, мәктәптә укыдык, университетка кердек, эшкә кердек. И дальше что? Теге бер атасы үзенең улына шундый сорау бирә икән. Менә улым мәктәпне бетергәч кая барасың? Ну, дальше укырга керәм дип әйтә, университетка инде. Аннары кая барасың? Эшкә керәм. Ә эштән соң кая барасың? Пенсиягә барам ди, пенсия. Ә пенсиядән соң кая барасың? Уйла уйлады да кабергә керәм ди. Ну, кабергә кергәч, нужно бит аңар әзерләнергә. Не только дөнья гына артына чабарга. Намаз да укырга кирәк, ураза да тотарга кирәк, Аллаһ кушканны үтәргә кирәк. Әгәр дә син ураза тотмыйча, намаз укымыйча теге дөнья китеп барсаң, син бу дөньяда йортың бар, машина бар, ә теге дөньяга бит син йортын алып бара алмыйсың. Машинаны ала бара алмыйсың бит анда. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, мәетне өч әйбер озата ди. Икесе кире кайта ди, берсе аны белән китә ди. Аны озата семьясы, аны озата малы, аны озата гамәлләре ди. Семьясы аны озатып калдыра анда, кире кайтып китә. Малы озата аны кире кайта. Машинасы анда керми, йорты анда керми, долларлар анда керми. Анда керә аның гамәлләре гына ди. Яисә син изгелекләр кылдың, яисә гөнаһлар кылдың. Вот, шунда китеп бара синең белән. И ты там должен быть рассчитываться Аллаһ каршында за свои деяния. Нәрсә эшләдең бу дөньяда? Намаз укыдымы, намазы китеп барды, Алла сакласын. Ураза тоттым, уразасы китеп барды. Бу бит гөнаһлар бөтенесе. Ә ничек син өметләнәсең оҗмахка керә, когда син Аллаһ Тәгаләне белмисең, танымыйсың, Аллаһка гыйбадәт кылмыйсың? Ничек сиңа Аллаһ Тәгалә оҗмахны бирсен? Когда син хуҗаны тыңламыйсың, ул кушканны үтәмисең. Менә гыйлем беренчесе килде, икенчесе шану, шикләнү, аңының капма каршысы. Кем шикләнә, кемнең гыйлеме юк. Ә кемнең гыйлеме арта икән, ул шикләнми. Ул наоборот, аны иманы арта, аны шануы арта. Моңа гыйлем кирәк. Гыйлем булмыйча син шикләнәсең, гыйлем булса шикләнмисең. Гыйлем булмаса, сине любой кеше килә дә шикләндереп җибәрә. Аллаһ бармы, юк микән дип, инде үлгәннән соң тереләбезме, юк микән дип, син шикләнәсең. И шун белән имансызлыкка китеп барасың. Ә бу ышану нәрсә белән арта безнең гыйлем белән. Өченчесе кабул итү. Өченчесе кабул итү йөрәк белән. Кабул итү йөрәк белән. Йөрәк белән кабул итү. Ягъни безнең бар калиб дигән әйбер, ул йөрәк дип тәрҗемә ителә инде. Без кабул итәбез Аллаһ Тәгаләнең Коръән китабын. Аллаһ Тәгаләне кабул итәбез, Аллаһ Тәгаләнең полностью бөтен сүзләрен кабул итәбез, иншаллаһ. Менә бу Аллаһ Тәгаләне кабул итү була, Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен кабул итү була. Моның капма каршысы булып тора. Монда нәрсә язылган? Йөрәк белән кабул итү һәм бу сүзләрне тел белән әйтеп бирү дигән. Тел белән әйтеп бирү. Дүртенчесе, бу сүзләр үз эченә алган алар ишарә иткән әйберләргә буйсыну. Дүртенчесе була буйсыну. Буйсыну ул подчинение. Монда керә намаз. Монда керә ураза тоту. Һәм башка. Хаҗ монда керә, зәкят керә һәм башка. Ягъни ла илаха иллаллах дип әйтү генә җитми икән әле ул. Нужно менә шушыларны үтәргә. Еще еще бар әле монда. Аны икенче дәрестә үтәрбез иншалла. То есть беренчесе гыйлем, икенчесе шану, аны кабул итү йөрәк белән буйсыну. Буйсыну тоже бик мөһим, бу намаз уку, ураза тоту, хаҗ кылу. Син должен шануны доказать, что син Аллаһка ышанасың. Үзенең гамәлең белән. Телдә генә түгел, гамәлең белән. Намаз укып, ураза тотып, хаҗ кылып, ә бу әйберләр җиңел бирелми. Җиңел бирелми. Но аннары җиңеллек булачак теге дөньяга баргач, иншалла. Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы дин белән мин сезгә җиңеллек телим, ди, авырлык теләмим, ди. Ураза тотуда җиңеллек бар. Намаз укуда җиңеллек бар. Вроде нинди җиңеллек? Җиңеллек киләчәк теге дөньяда, иншалла. Даже бу дөньяда да. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, ураза тотучының ди ике шатлыгы бар ди. Беренчесе авыз ачканда ди, икенчесе Раббысы белән очрашканда ди. То есть без хәзер ураза тотабыз, безгә җиңел түгел. Авыз ачканда килә җиңеллек. И поэтому шундый правило бар, авырлык килмичә җиңеллек килми. Это правило Аллаһ та куйган. Пока авырлык булмый, җиңеллек булмый. Постоянно җиңеллек була алмый бер берничек тә. Шуның белән бүгенгә булды. Иншаллаһ, субханакаллаһ бихамдик. Әшһәдү әллә илаһә илля